Татар халык авыз иҗаты әсәрләре һәм рухи мирасы үрнәкләрен башкару буенча Илаһи моң фестиваль бәйгесенең җиңүчеләре билгеле булды. Быел бәйге 5нче тапкыр үткәрелде. Чара Россия Ислам институтында узды. Быел оештыру комитетына барлыгы 152 гариза килеп ирешкән. Катнашучылар арасында Ханты-Манси, Тубыл, Мари-Эл, Ульяновскта яшәп татар халкының рухи мирасын өйрәнүче, мөнәҗәтләр укырга яратучылар бар. Узган еллардан аермалы буларак, быел катнашучылар өчен онлайн форматта рухи мәдәният әсәрләрен башкару аша тарихи мирасны сәнгати, эстетик яктан кабул итүне тәрбияләү курслары да оештырылды. Мирасыбызны ничек сакларга, ничек итсәк, без чыга алабыз менә бүгенге кабаладан. Чөнки безнең бүген теге эшсез җырлар, көйсез җырлар, сүзсез җырлар белән тулды, эфир да тулды, ул сәхнәләр дә тулды. Шуның аркасында безнең тәрбия дигән нәрсә бөтенләй дә юк төшеп калды. Менә шушы сәнгать өлкәсендә, мәдәният өлкәсендә менә шуны истә тотып, без инде бүтән теге армияны, үзебезнең булган рухи мирасыбызны белгән кешеләрне бөтенсен тупладык.